Менә ул тарихи кадрлар 2022 елның 30 сентябрендә килешү имзаланды. Илдә тагын бер истәлекле дата барлыкка килде. Донецк, Луганск халык республикалары, Запорожье һәм Херсон өлкәләренең Россиягә кушылу көнен билгеләп үтәбез. Бу уңайдан президент ил халкына мөрәҗәгатен җиткерде. Сердечно поздравляю всех граждан нашей страны с этим поистине судьбоносным событием. Мы шли к нему через годы и непростые испытания. Знали, в каких невыносимых условиях постоянных обстрелов, блокады, долгих 8 лет жил Донбасс. Каким притеснением подвергались жители Новороссии. Они выступили против вооруженного государственного переворота в Киеве. Дали отпор неонацистской диктатуре, которая хотела навсегда оторвать их от исторической родины, от России. На освобожденных территориях активно восстанавливаются предприятия. Строятся жилые дома, больницы, школы, детские сады. В эту работу включены все российские регионы. Казанда әлеге датаны зур флешмоб белән билгеләп үттеләр. 250 кеше тезелеп басып, Россия әләме төсләре белән Донбасс Россия һәр вакыт бергә дигән сүзне яза. Алар бердәм Россиянең яшь гвардиясе, иҗтимагый оешма активистлары, студентлар. Акбарс арена стадионындагы зур медиа фасадта бүген көн дәвамында шундый сүзләр язылган роликны да күрергә була иде. День воссоединения ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонских областей с Россией – это не просто историческая дата. Яңа төбәкләрнең Россиягә кушылу көне тарихи дата гына түгел, ул миллионлаган кеше өчен яхшы киләчәккә өмет һәм бердәмлек билгесе. Иминлек, тотрыклылык һәм тарихи гадиллекне торгызуга омтылышны чагылдыра. Азат ителгән территорияләрдә предприятиеләр торгызыла, йортлар, хастаханәләр, мәктәп, балалар бакчалары төзелә. Бу эшкә Россия төбәкләре дә кушылды. Бүген Татарстан бригадалары Лисичанскидагы 52 күп катлы йортны ягу сезонына әзерли. Һәр фатирда коммуналь шелтәләрне ремонтлыйлар. Уже поставили у нас батареи, у меня поставили, стояки поставили. Спасибо большое. Татарстан качественно работает. Придется потратить много сил и времени, чтобы восстановить эти города. Шәһәрләрне торгызу өчен бик күп көч һәм вакыт кирәк булачак. Ут та, газ да, су да юк иде. Хәзер акырында барысында эшлибез. Лисичанскида гына да хәзер 6-7 муниципаль предприятие бар. Кешеләр эшкә урнаша ала. Кыска вакыт эчендә Лисичанск һәм Рубежныйда социаль объектлар торгызыла. Әйтик, Лисичанскида күп профильле хастаханә, 3 мәктәп, 2 МФЦ, йортларга су кертү шелтәрләре. Безнең телеканалның бирдә үз вәкиллеге эшли, алып барылган кулачлы эш турында даими рәвештә репортажлар әзерләнә. За отвагу и мужество, проявленные при исполнении воинского долга. Махсус хәрби операция зонасында Татарстаннан меңләгән ир-егет хезмәт итә. Сентябрь ахырында 2 ел элек өлешчән мобилизация буенча чакыртылганнарга республиканың дәүләт бүләкләрен тапшырды. Хәрбиләргә, яңа төбәкләрдә яшәүчеләргә ярдәм йөзеннән республикадан даими гуманитар йөк җибәрелеп тора. Гади кешеләрдә, зур оешмалар да бер булып ярдәм итә. Рөстәм Миңнеханов бу эштән читтә калмаучыларга үзенең юлламасында аерым рәхмәтен җиткерде. На новые вызовы жители республики отвечают сплоченностью и гражданской солидарностью, оказывая помощь фронту, нашим соотечественникам из приграничных регионов, а также подшефным городам Лисичанскому и Рубежному. В эту работу вовлечены органы государственной власти и местного самоуправления при активном участии глав муниципальных образований. Наши промышленные предприятия и сельскохозяйственные организации, предприятия малого и среднего бизнеса, общественные объединения, в том числе республиканское движение «Ярдам Наша. Помощь рядом», филиал Государственного фонда «Защитники Отечества», созданного по инициативе президента России, ДОСААФ Республики, Единая Россия и другие политические партии, волонтерские сообщества, представители традиционных конфессий. Гуманитар ярдәм җыю шифлык калган шәһәрләрне торгызу эше алга таба да дәвам итәчәк дип белдерде республика рәисе. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.